сәскәле, кояшлы, йылы йәй айдарында узган шәҗәрә байрамдарын бөтәбездә күргәнебез бар. Әмма аппак карлы, буранлы кыш айында узган шәҗәрә байрамын минең тәүгә күрүем. Безнең иҗади төркем Аек авыл республика бәйгеһендә катнашып килгән Бикбулат авылында без Кыпсак оруы Локман Хаким нәселеннән дип исемләнгән шәҗәрә байрамында кунакта. Туганлык ептәрен барлауга, ныгытуга юнәлтелгән байрам авыл ысында кунактарды, алыс араларда якын итеп кайткан авылдаштарды, тугандарды каршы алудан башланып китте. Сарыга район хакимияте башлыгы Марат Исхужин, бөтә дөнья башкортлары курултайы рәисе Юлдаш Юсупов, хөрмәтле якташыбыз Рәхимә Вәлиуллина, Татарстан Республикаһынан килгән кунактарның катнашуы мәртәбә өстәне. Авыл ысында күрешеп, хәлдәрне белешкәндән һуң, кунактар Бөек Ватан һугышында һәлак булгандар истәлегенә сәскәләр һалды. Барлык мәшәкатен ситкә куеп, туган авылына ашкынган авылдаштарын Бикбулаттар 7 тирмә куеп каршы алды. Күзәндәр, харттар, вагыйдәр, усканыштар, тубалдар, хуйырдар, биреләр аралары вәкилләре үзләренең 7 буын шәҗәрәһе, көн күреше, яшәү рәвеше, тарихы белән таныштырды. Әйткәндәй, Бикбулат yerine күп буаттар элек башкорт халкының Кыпсак ыруы төякләнә. Архив мәгълүматлары буенча авылга нигез халыусы Бикбулат Зыянгулов 1754 елда ерде заводчыларга хатуда вәкил булуы белән билдәле. Заманына күрә белемле булган мулла Мәхиян Кинябаев авылның тәүге нигезе 1773 елда халынган дип билдәләй. Ошо авылда туып үскәнмен. Ошо мәктәпте бетердем ошо авылда. Тумышым ошында, ошо ерлегем ошында. Элек-электән бит инде үзеңнең ыруыңды белү, нәсел нәсәбеңде белү, уның үткәнен, уның тарихын белү. Һәм ул шул тарихты яшьтәргә биреп калдыру, хаклау безнең изге бурыс һәм изге эш дип санала. Безнең шәҗәрәгә килгәндә инде иң беренчеләрдән булып ошо Бикбулат ерлегенә, Бикбулат авылына нигез халыусыларның иң беренче нигез халыусы булып Бикбулат Ниязгулов булһа, уның дәвамы уның улы, нигез халыусының улы Султанмурат Бикбулатов була. Һәм ана шул Султанмуратовтарның нәселе ана шул ата-бабаларыбыздан башланала инде. Бүгенге көндә кем дәвам итә һезнең нәселегездә? Бармы Бикбулат авылында гомер кисерүсе? Безнең атайыбызның нигезендә иң бәләкәй кустыбыз безнең 5 бала Султанмуратов Гайфулла Айткул улының улы Ялил Гайфулла улы яшәй. Ул ата йортында нигез курып, шул нигездә хаклап, бүтән тугандарды йып, ошо авылда йөрегеп яшәп яталар. Без шунда кайтабыз. Бына һез күзәтеп бараһыгыздыр Бикбулат авылы районданын Аек авыл бәйгеһендә яклай. Нинди теләктәр yetkерер инегез үзегезнең авылдашларыгызга, туып үскән авылыгызга? Авылыбыз гөрләй, үсә. Зур рәхмәт уларга. Шундай дәртле, матур, егәрле халык яшәй. Мин уларга исәнлек, һаулык теләр идем. Бәхетле, матур тормыш киләсәк булһын, илдәребез тыныч булһын. Бикбулат авылында борындан иманлы, ислам диненә тогры булган халык яшәй. Авыл үзенең өлгеле гаиләләре, ардаклы шәхесләре менән данлыклы. Байрамга дип куелган тирмәләр исендә һәр арага хас аш-һау, кайнар сәй менән һайланы Бикбулаттар авылдаштарын. Көн күреш әйберләрдән, төрле станоктардан, коралдардан, һавыт-һабанан торган күргәзмәләрне халык зур кызыксыну менән караны.
Бында безнең ата-бабаларыбызның бурындан кулланылган эш курамалдары урынлашкан. Бына иң кызыклыгы бына агач циркуль карагыдай уларда да булган. Шулай ук ижау, тустактар, төрле көршәктәр. Бына инде безнең карагыз. Бүре хугып ала торган сукмар, бына аттардыкы, тарактар. Бында безнең элекке халынган мылтык ата торган инструменттар. Бына бауырхак ала торган үтектәр бит инде. Элек кумбагыш эшләгәндәр бына. Кумбагышты тагы нидәрдә куркыткан нидәр. Тирмәләр менән танышып сыккас, кунактар һәм авылдаштар авыл мәдәният йортына йыелды. Файла халык игътибарына авыл тарихын, Бикбулат авылында туып үскән ардаклы шәхестәрнең тормышын сагылдырган стендтар тәкъдим ителде. Ошо авылда туып үскәнмен. Бынан 50 еллык укырга дип сыгып киттем дә, анан тормышка чыктым. Хәзер почти 47 ел Федоровка районы Баласы Тырман авылында яшәйм. Авылдашларымды, авылымды яшәү өчен һәр вакыт компьютердан карап барам. Тулпар каналында карай торгайнык гелән генә. Шатланып, аларның муштарына кыланып, якташларым шулай минең якташларым һәйбәт дип шатланып яшәйм. Яңгы сельсовет председателенә, клуб эшчеләренә, авылның агыйдәләренә, bütün авыл халкына теләкләрем бар тик яхшы гына. Ана шулай ошо исемде югалтмай, үзләренең бәхен төшермәй, матур итеп, һәйбәт итеп яшәһеннәр. Бар булһыннар ине, бай булһыннар ине. Эсү дигән насар гадәтләрен кабат булмаһын дип теләйм. Район мәдәният һарайы һәм авылның таланттары әзерләгән сагу концерт номерлары, котлаулар, изге теләктәр, бүләктәр тапшыру менән үрелеп барды. Айык тормыш безнең изге теләк дип республикабызда сәламәт тормышты пропагандалаган Айык авыл конкурсында әүдемлек күрһәткән авылдаштарга рәхмәт хаттары тапшырылды. Biz bugün Башкортстанга бик яратып, бик җирсеп, бик хөрмәт итеп килдек. Безнең бу якларга инде бер тапкыр килгәнебез бар иде. Байлар сабасында яшәүче башкорт булып йөргән Рәхимә апа Вәлиуллинаның китап кичәсенә килгән идек. Менә без бүген кабат килдек бирегә. Бүген инде без шушы авылның шәҗәрә бәйрәменә килдек. Башкортлар шәҗәрә бәйрәмен ничек үткәрәләр? Аларында нинди традицияләр яшәй, нинди матур күренешләр бар. Менә шуларны өйрәнергә, карарга, тугандык җепләрен тагын да ныгытырга, башкортлар һәм татарлар арасында дуслыкка тагын бер зур дуслык билгесе куярга килдек. Без монда килгәч гаҗәеп күренешкә тап булдык. Монда 300 кеше яши торган авылда 7 тирмә куйганнар. Аларның һәр берсе шундый яхшы, матур итеп, борынгыдан килгән гырыф гадәтләрне чагылдырырлык итеп ясаган, тирмәләрне шундый матур итеп бизәгән, анда аш-сулар, нәрсә генә юк анда. Һәр берсен тотып карап, татып карап, biz йөрдек һәм ифрат дәрәҗәдә сөендек. Безнең дусларыбыз шушылай итеп үзләренең үткәннәрен онытмыйлар, барлыйлар һәм киләчәк буыннарга кадәр җиткерәләр икән дип. Шәҗәрә бәйрәме бик кирәк. Biz үзебезнең үткәннәребезне белергә тиеш, тарихыбызны белергә тиеш. Әйтәләр бит, үткәнен белмәгән кеше киләчәккә бара алмый диләр. Дөрестән дә безне бүген бик матур каршы алдылар. Искиткеч яхшы кунакханәләрдә йоклаттылар, тәмле итеп ашаттылар, кунак иттеләр. Менә шушы бәйрәмдә катнашабыз. Хәзер менә шушы Күгәрчен авыл мәдәният йортында зур тамаша башланып китә. Монда җыр, бию, музыка яңгыраячак. Без аларны да күреп шаккатырбыз дип уйлыйм. Һәм без моннан бик күп багаж белән кайтып китәбез. Дуслык багажы, яңалык һәм мәдәниятнең
сәнгатьнең ничек итеп шушы якларда чәчәк атуы хакында күрәбез. Бу безнең өчен бик тә кирәк. Әлдә дуслар бар әле. Кылач җәеп каршыларга, сез дусларым бар әле. Халкыбызның тарихын байыткан, туганлык ептәрен ныгыткан, нәсел ыруларны, тамырларыбызны искә алуга кайтып калган Шәҗәрә байрамы рух күтәренкелегендә узды. Артабанда араларны һавытмай, туган-тумаса менән якты киләсәккә өмет менән карап яшәргә һүз куешты Бикбулаттар. Бөтәбез дә күреп, белеп торабыз Бикбулатта бындай күләмле, мәртәбәле саралар, конкурстар, өмәләр көндә тиерлек үтеп тора. Улар март айының урталарына тиклем дәвам итәсәк, йомгаклау кисәһе иһә башкалабыз Өфөлә апрель азактарында узасак.